Загот пищепром кулланучылар җәмгыяте базар икътисадына, заман үзгәрешләренә бирешмичә сакланып калган оешмаларның берсе. Предприятие гомум туклану хезмәте күрсәтә, үзе пешергән продукциясын сату белән шөгыльләнә һәм хәзерләү эшчәнлеге алып бара. Шулай халыктан ит, сөт, йон, йомырка, яшелчә, макулатура, бөртекле культуралар сатып ала. Әлеге тармак белән бар хезмәт юлын багышлаган җәмгыять рәисе Зинера Ямалова җитәкчелек итә. Коллективта 7 кеше эшләп, ай сайын столовыйда 200 мең оборот бирәбез. Һәм бәләкәй генә буфетыбыз бар. Бәләкәй генә буфетыбыз дигәне больница буфеты. Шуннан Аккүз авылында магазин. Анда айына 300 мең оборот бирә башладык инде. Озакы вакытларда 3 авылны тәэмин итәбез. Анда магазиннар юк. Шәммәт, Князь-Елга һәм Кыпчак авыллары. Халыклар бик довольны булып, рәхмәт әйтеп калалар. Анда айына 3-4 тапкыр барабыз. Зиганшина, Руфина белән Хуснуллина гүзәл анда сату итәләр. Дөресен әйткәндә, җәмгыятькә конкуренция шартларында шәхси эшкуарлык үсеш алган чорга яраклашып, авырлыкларын җиңеп, хәзерге заманнан калышмыйча яшәргә туры килә. Узган елгы пандемияда җәмгыять эшчәнлегенә зур зыян китергән, ләкин алар югалып калмаганнар. Илеш МТС хуҗалыгының басу уңганнарын төшке һәм кичке аш белән сыйлаганнар һәм быел да МТСларны тәмле ризыклары белән ашатуларын дәвам итәләр. Гомумән, район үзәгенең ДНС магазины янында урнашкан ашханәгә район халкы яратып йөри. Чөнки биредә беренче, икенче блюдолардан тыш телеңне йотарлык милли ашлар белән сыйланырга була. Моннан тыш җәмгыять халык сорауы буенча пилмән, мантый, бәлеш әзерли. Ризыкларны уңган пешекче кызлар Резида Хабибуллина белән Алия Хабибуллина көндә пешереп кенә тора. Бәйрәм алдыннан өлкән повар Резида Хабибуллина Россия Федерациясенең Үзәк союзының мактау грамотасы белән бүләкләнүгә ирешкән. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Коллектив районда оештырылган һәр чарада актив катнаша. Кайнар чәй, камыр ашлары белән сыйлап тора. Условиясыз магазиннарда бик күп сатучылар эшләп чыктылар лаеклы ялга. Аларны һәм үзебезнең работникларына якынлашып килгән шушы. Үзебезнең бәйрәм белән чын күңелдән котласы килә. Тазалык, өлкәннәргә хәерле картлык, озын гомер. Без дә кулланучылар кооперациясының барлык хезмәткәрләрен, ветераннарын бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Һәр кайсына имин тормыш, тыныч таңнар, ныклы сәламәтлек, эшләрендә уңышлар телибез. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.